Республикада язгы шәйшү эшләре көннән-көн киңрәк кылы җәе. Әйтик, Актаныш районының Шәшер хуҗалыгында 3000 гектарга якын мәйданда сабан һәм 150 гектарда күпьеллык культуралар чәчеләчәк. Чәчүнең барышы турында киләсе репортажда. Хуҗалык җитәкчесе Радик Сылтанов уҗымнарның яхшы кышлавына сөенеп бетә алмый. Игенче өчен яшь бодай үсентеләре яңа туган сабый кебек бит ул. Башак булып өлгергәнче табигать галәмәтләрен исән сау кичәсе бар. Bizde 39 hektar ol bizden. Böyle bundan kalgan 2698 hektar ol bizden. Yazın kurtulduğunda şaşırtma участогында keşif var. 120 hektar küleminde bakbaş yaşında. Şat участогында başlayız bakbaş yaşında. Шәшер хуҗалыгында быел 3900 гектардан артык мәйданда төрле культураларны үстерүне максат иткәннәр. Илдус Муратов алыштыргысыз механизаторларның берсе. Кірдік енді, апрель башынан кірдік. Ол башта зяптырмаладым. Ауызған еліне 22 метрлі зяптырмас қайтты. Бір 500-600 гектар шамасы зяптырмас тұрмалап. Мәне қазіргі күнде ise шәшу алдынан жеріні культивациялым. Ола берсе яқшығына тұрғанда, шушы күндерде бір-екі атнашында шәшуні бітірген енді. Туфрак ныклап эшкәртелә, агротехник таләпләр тиешенчә үтәлә, минераль ашамалар вакытында кертелә, яхшы сыйфатлы орлык чәчелә. Әле кайчан гына авырлык белән генә көн күргән хуҗалыкның быел Актаныш игенчесе дигән брендлы хуҗалыклар рәтен тулландырасына шик юк. Ел саен тулаем җыем күләме арта бара. Быел үзләре өчен рекордлы 90 000 тонна ашык җыярга исәпләре. Шәшер, Бикшәнтәй, Шат һәм Урьяды авыллары басулары техника гөрелтесенә күмелгән. Тырмадык инде. 150 гектарга. Резерв тырмагына сәгатенә үзем тукманырга чыктык. 200 гектарга якын тукмандык. Кырларны иңләп буйлап гизгән куәтле техникаларны авылда яшәүче ир-егетләр иярли. Күрше татар суык-су авылыннан да килеп эшлиләр. Быел берничә механизатор Әнәк агрофирмасыннан килгән. Кешесенә түгел, хезмәтенә карап түләгәч, хуҗалыкның бу уңайдан да абруе арта. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.